дөньяны күзләр ярдәмендә күреп беләбез. Алар безгә бик кирәк. Шуңа күрә организм күзләрне һәр вакыт сакларга тырыша. Кашлар аларга яңгыр тамчыларын һәм тир бөртекләрен кертми. Кирпекләр һәм күз кабаклары күзләрне тузаннан саклый. Күз яшьләре ярдәмендә алар һәр чак дымланып һәм чистарып тора. Безгә күзнең кичкенә өлеше күренә, баш сөягендәге махсус уемнарда күз чокырларында урнашкан зуррак өлеше күренми. Чынлыкта күз шар формасында. Икенче төрле аны күз алмасы дип атыйлар. Аның иң үзәгендә төсле катлам урнашкан. Аның төсе кешенең күз төсен билгели. Күрәсеңме, төсле катлам эчендә кичкенә генә кара нокта бар. Ул күз карасы. Аның аша яктылык үтеп керә. Артык якты уттан күз карасы кичерәя, караңгыда киңәя. Күз карасына кергән яктылык төрле катламнар аша үтеп баш миенә барып җитә. Инде баш миендә предметның зурлыгы, төсе, формасы ачыклана һәм без аны күрә башлыйбыз. Син беләсеңме, кешенең күзе бары тик 3 төсне: кызыл, зәңгәр һәм яшел төсләрне генә аера. Башка төсләр аларның кушылмасы булып тора. Әле шунысы да бар. Кызларның күзләре малайларныкына караганда күбрәк төс аера икән. Бүген крен, кара, яшел, зәңгәр, соры күзле кешеләрне очратырга мөмкин. Менә 10 мең ел элек кенә бар кешеләрдә крен күзле булган. Кешенең күзе туганда нинди зурлыкта булса, гомере буе шундый булып кала. Менә колаклары һәм бурыны үсә. Сәламәт кеше якындагы һәм ерактагы предметларны бик яхшы күрә. Шулай да дөньядагы иң үткен күзле җан иясе түгел. Яхшы күрү буенча чемпионат үткәрсәләр, анда һичшиксез бөркет җиңәр иде. Ул җирдәге корбанын 3 километр арадан күрә ала. Безнең күзләребез бөркетнеке кебек үткен булса, без 10нчы катлы йорт биеклегеннән җирдәге нәни бер кырмысканы күрә алыр идек. Күзләрең яхшы күрсен дисәң, караңгыда рәсем ясама. Күп итеп телевизор, телефон, планшет карама. Тагын А витамины булган яшелчәләр һәм җиләк-җимешләр, кишер, кабак, хөрмә, өрек, сырганак ашарга тырыш. Сәламәт бул.